белән дәлилләнмәгән матур сүзләр түгел, чын гамәлләр һәм үзен күрсәткән үрнәк кенә тәрбияли баланы, дип әйтә дөнья күләм танылган тәрбияче, педагог һәм язучы Антон Макаренко. Без балаларга яшенә карамастан нинди үрнәк күрсәтәбез һәм ул чын батырлык үрнәге була аламы? Бүген нәкъ менә шул хакта сөйләшербез. Эфирда белем дөньясы тапшыруы. Исәнмесез? Алдагы минутларда. Соңгы аккорд ни өчен WorldSkills төбәкләргә күчте? Беренче шаяннар, шаян үз сабыйларын ничек каршы алды? Эшкә 1 сәгать, укуга төп вакыт. Россия балаларына Владимир Путин нинди киңәшләр биргән? Россиядә WorldSkills илкүләм чемпионатының финалы старт алды. Ул 7 һөнәри блокларга туры килгән 210 компетенция буенча узачак. Бәйге быел беренче тапкыр дистанцион форматта уза. Катнашучылар эшләрен бәйге өчен махсус сертификацияләнгән төбәк мәйданчыкларында башкара. Барлык процессларны видеокамералар күзәтеп тора. Барлыгы илкүләм беренчелектә 22 яшькә кадәр булган 3000гә якын катнашучы чыгыш ясаячак. Бу узган ел белән чагыштырганда 2 тапкырга күбрәк. Татарстан егет-кызлары нинди компетенцияләрдә көч сынаша һәм даими күзәтү астында эшләүе авырмы? Бу хакта хәбәрчебез Мәрсилә Искәндәрова сюжетында. Бу көннәрдә Рәсәй гөрли WorldSkills яшь профессионаллар милли чемпионатының финал этабы уза. Милли чемпионатта безнең Татарстаннан 21 компетенция буенча 24 катнашучы финалга узды. 6 сентябрьдән башланып киткән ярышларга 21 сентябрь нокта куелачак. Финал Казан, Чаллы, Алабуга, Түбән Кама, Бөгелмә шәһәрләрендә барлыгы 45 мәйданчыкта уза. Чемпионат елдан-ел көчәя бара, компетенциялар үсә. Мәсәлән, чәч-тараш сәнгате яңара, популярлаша бара. Я приходила за 30 минут до старта на площадке, подготовилась. Мин стартка 30 минут кала килдем. 15 минут эчендә эш урынын әзерләдем. Безнең 2 төрле эш бар. Ул югары яки түбән күләмдә эшләү. Конверт алып сайларга кирәк иде. Миңа түбән күләмдә эшләү туры килде. Мин буяуны башкардым, шуннан соң прическа ясый башладым. Эш тәмамлангач, фотозонада да үз эшләребезне фотога төшердек. Чәч-тарашның универсаль сыйфаты клиент турында кайгырту күрсәтә белү, чәч тибен һәм аларның торышын анализлау, куркынычсызлык техникасы кагыйдәләре буенча эшләү һәм косметик продукция кулланганда җитештерүчеләрнең күрсәтмәләрен үти белү. Бирем 7 модульне үз эченә ала. Темалар катнашучыларга турыдан-туры модульләр башланыр алдыннан игълан ителә. Хатын-кызлар өчен коммерцияле кисү һәм буяу, модада булган прическа һәм өстәмә чәч үстерү, стиль белән буяу җыелган прическа, ә ир-атлар өчен традицион чәч алу, модалы кисү, буяу һәм укладка ясау. Шулай ук Татарстан данын безнең электрон осталарыбыз яклый. Барлык ярышлар да дистанцион рәвештә уза. Катнашучы егетләр радиомеханика көллиятендә электроника компетенциясе буенча биремнәрне үтиләр. Әлеге компетенция үз эченә 3 модульны ала. Аппарат тәэминатын эшләү, программа белән тәэмин итү һәм ремонтлау. Связь поддерживали мы, получается, через интернет с экспертом, с Центром управления компетенцией. Компетенция идәрәсе эксперт үзәге хуплавы белән элемтәне интернет аша алып бардык. Алар нинди дә булса күрсәтмәләр бирделәр һәм без майданчыкны техник администраторлары беркетмәләргә кул куйдык. Биремнәр тараттылар, ә без яхшы хәлдә майданчыкны сакладык. Катнашучыларга биремнәр пакетларда бирелде. Аларга рөхсәт бирелгән соң, пакетларны ачып, биремнәрне эшләделәр. Электроника өлкәсендә профильле эшләр төрле. Шул ук вакытта югары дәрәҗәдәге белгечләр электрон системалар булдыру, җитештерүгә керешер алдыннан схемаларны, прототипларны конструкцияләү, җайланмаларны урнаштыру һәм кулланышка кертү кебек катлаулы комплекслы проектларны уңышлы башкаралар. Катнашучыларны видеокамералар буенча экспертлар күзәтә. Шундый мөһим көнне бу тагын бер стресс өстидер сыман, әмма егетләрнең кәефләре үз-үзен тотышы бик яхшы. Краткие соревнования, чтобы определить, кто пойдет в чемпионат. Чемпионатка кемнәр барачагын билгеләү өчен кыска гына ярыш булды. Сайлап алу туры иде. Аларда мин җиңдем. Аннары тагын ярышлар булды. Мин анда да җиңдем. Инде сайлап алу этабына әзерләнә башладык. Әмма аларны бүген гамәлдән чыгардылар. Шуңа күрә әзерлек дәрәҗәсе чемпионатка күчте. Минем һәрвакыт хыялым нинди дә булса разработчик булырга.
Киләсе компетенция исә җиңел автомобильләргә ремонт хезмәте күрсәтү. Автомобильләрне ремонтлау техникасы барлык системаларның эшләвен тикшереп чыгарга, төзәтмәләрне табарга һәм төзәтергә, ремонт һәм хезмәт күрсәтүне башкарырга тиеш. Конкурста катнашучылар 3 тоннага кадәр булган җиңел автомобильләргә, шул исәптән тулы приватлы автомобильләргә ремонт һәм хезмәт күрсәтүгә каралган һөнәри өлкәләрдә ышанычлы белемгә ия булырга тиеш. Студентлар җәй буе тренироваться иттеләр, дәрескә бармадылар, укыдылар дистанционно. Көнгә юниор көнгә 4 сәгать заниматься итте, основной состав көнгә 6 сәгать заниматься итте. Атнага 6 көн заниматься иттеләр. Электроника компетенциясендә һәр катнашучы белергә тиешле кагыйдәләр бар. Яңа материалны үзләштерү, дәреслек, сүзлек белән эш итә белү, танып белү активлыгын үстерү, уку эшчәнлеген оештыра белү. Җиңел автомобильләргә хезмәт күрсәтү һәм ремонтлау өчен кулланыла торган үлчәү җиһазларын куллану. Хезмәт күрсәтү һәм ремонтлау өчен кулланыла торган эш инструментын һәм җиһазларын сайлап ала һәм куллана белү. Двигатель компонентларын, 4 контактлы җиңел автомобиль двигательләрен ремонтлау һәм башкалар. Дистанционно я изучал техническую литературу. Дистанцион рәвештә мин техника әдәбиятны өйрәндем. Тренировкалар ясыйбыз, двигательләрне тартманы сүтәбез, компьютер белән шөгыльләнәбез. Минем белән бергә Россиянең барлык төбәкләреннән 24 спортчы катнашачак. Бераз дулкынлану бар әлбәттә. Автотранспорт техникумы студентлары бу ярышларга төрле модульләр буенча әзерләнәләр. Безнең соревнованиедә 4 модуль: коробка, двигатель, диагностика, электрика. Коробка двигателя, разборка вакытында дефектовка, измерение, сборка. Диагностика быел беренче, диагностика, электрика быел беренче тапкыр, нидән дистанционно гына эшлибез, компьютердан гына. WorldSkills яшь профессионаллар милли чемпионатының җиңүчеләрен бүләкләү һәр компетенция буенча ярышлар тәмамланганнан соң онлайн марафон форматында этаплар уздырылачак. 21 сентябрьдә булачак ябылу тантанасы кысаларында медаль нәтиҗәләре игълан ителәчәк һәм ярышларны үз майданчыкларында иң сыйфатлы итеп үткәргән төбәкләр билгеләп үтәчәк. Барлык теләүчеләр дә бу чараны онлайн трансляция ярдәмендә күзәтә алачак. Без мәгариф һәм демография илкүләм проектлары кысаларында Татарстанда төзелә торган объектлар турында сөйләвебезне дәвам итәбез. Сөйләп кенә калмыйча күрсәтәбез дә. Быел республикада пандемия аркасындагы кризиска бәйле икътисади кыенлыкларга карамастан бар социаль программадан да баш тартмадык. Татарстанда балалар бакчалары һәм мәктәпләрне төзү һәм капиталь ремонтлау эшләре дәвам итә. Менә Яршаллыда да 200 сабыйга исәпләнгән яңа мәктәпкәчә белем бирү йорты ачылды. Группаларның яртысы биредә ясле яшендәге балалар өчен булдырылган. Яшь шаян һәм тапкыр сабыйлар өчен шаян нинди мөмкинлекләр ачачак? Хәбәрчебез Эльвира Зинатуллина белеште. Бүген мәгариф һәм демография проектлары кысаларында Россия күләмендә заманча балалар бакчалары төзелүе дәвам итә. Яршаллы шәһәрендә 120 номерлы Шаян балалар бакчасы ишекләрен ачты. Шәһәр яшь булуына карамастан, балалар саны зур. Әмма мәктәпкәчә һәм мәктәптә белем бирү объектларында урыннар җитмәү проблемасы күзәтелми. Бу турыда ачылыш тантанасында Яршаллы шәһәренең башлыгы да сөйләде. Несмотря на трудности, с которыми столкнулся мир, Кыенлыклар булуына карамастан, белем бирү объектларны төзелеше дәвам итә. Югыйсә без 1 сентябрьгә яңа уку объектларын тапшыра алмас идек. Бүген 128 номерлы Шаян искиткеч балалар бакчасы кебек 5 бакча төзелеп килә. Шаян балалар бакчасы заманча таләпләргә туры килә. Монда музыка, спорт заллары, медицина ярдәме күрсәтү бүлмәсе дә бар. Урамда төрле яшьтәге балалар өчен 12 уен мәйданчыгы, волейбол, баскетбол, спорт уеннары өчен җайлаштырылган мәйданчыклар бар. Шулай ук балалар бакчасында 33 камера урнаштырылган. Әти-әниләргә балаларның куркынычсызлыгы өчен борчылыр урын юк. Дөнья күләмендәге икътисади кыенлыклар булуына карамастан, мәгариф өлкәсе каршында куелган планнарны тормышка ашыру кичектерелмәде. Рафис Бирханов республикада яңа уку йортлары төзелүе актив бара дип белдерде. все программы сохранены, все школы строятся, все Мәктәп балалар бакчалары төзү һәм ачу планнары барысы да үтәлә. Республиканың 508 гомуми урта һәм югары уку йортларында төзекләндерү процесслары алып барыла. Бүген күргән Шаян балалар бакчасы да моның дәлиле. Балалар яңа уку елында зур җиһазландырылган белем йортына киләләр. Шаян балалар бакчасы 12 төркемгә 220 бала кабул итәчәк. Шуларның яртысы ясли төркеменә килә.
Иң кечкенә балаларның яше яшь ярымнан башлана. Инде 21 елда дәүләт күләмендә бакчаларда урын җитмәү проблемасы тулаем чишелер дип көтелә. Владимир Путин мәктәп укучыларының эшләп укуына карата үз фикерен белдерде. Бу хакта Нияз Рахман нәрсә уйлый? Алга таба интернет җилтәрендә кайнаган тормышның иң кызыклы яңалыклары, кызыклы тәнәфес рубрикасында. Сәлем дуслар, уку елы башланып китте һәм гыйлем дөньясына баш белән чумар вакытлар җитә бит. Безнең сәхифә кысаларында бераз ял итеп алырга була. Әйдәгез атна эчендә булган иң кызыклы яңалыкларга игътибар итик әле. Өстәгеләр каршы түгел, укучыларның каникуллар вакытында эшләүләр турында без инде күп тапкырлар сөйләштек. Берәүләр моны хупласа, икенчеләр тәнкыйтьли, контрольдә тотучы органнар тыю ягын карый. Шул уңайдан Краснодар краеннан Андрей Син мәктәп укучыларының эшләүләре турындагы сорауны туры Владимир Путинга бирде. Малай күп балалы гаиләдә тәрбияләнә, җәйге каникуллар вакытында кирпеч заводында һәм кырда эшләгәне хакында сөйли. Ләкин мине кайберәүләрнең бары тик мәктәпне тәмамлагач кына эшләргә яраганлыгы турындагы фикере борчый ди ул президентка. Владимир Путин эш начар гамәл түгел дип җавап кайтара. Я радуюсь, когда вижу результаты своего труда. Это мотивация. Вы работаете в области сельского хозяйства, как и ваши родители, да? Помогаете им в области сельского хозяйства. Значит, это мотивация к тому, чтобы получать больше знаний, как раз именно в этой сфере. Вот вы посмотрели, как урожай растет. Я уверен, у вас наверняка возникает мысль о том, а как сделать, чтобы урожай был больше? Как сделать, чтобы трудозатраты были меньше? Как сделать, чтобы результаты вашей работы были качественнее? И так далее, и так далее. Такие мысли не могут не возникать. И как второй шаг, желание получить знания, которые позволили бы решить эти задачи. Һәр укучының мәктәптә яратмаган фәне була. Барасы килми инде шул дәрескә. Ничек качып калырга икән дип баш ватасың. Хәтта бу уңайдан әле сораштыруда үткәргәннәр. Анда яше 18-дән өлкән булган 4500 кеше катнаша. Сораштырылучыларның 26% химия фәнен яратмаган, 22% математика, алгебра һәм геометрияны җине сөймәгән, 21% физика дәресләрен. Шунысы кызык, бу исемлеккә әле чит телләрне өйрәнү, әдәбият һәм хәтта физкультура да эләккән. Һәм менә иң кирәкле һәм мөһим фәннәр рәтенә рус теле белән математиканы керткәннәр. Аңламасын бу укучыларны, чын мәхәббәт кебек. Яратам, яратмыйм. Любит, не любит, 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 любит. Она меня любит, любит, любит. Аны кичкенә герой диләр. Чистай шәһәреннән булган 7 яшьлек Ратмир Галимовны әнә шулай дип атарга була. Ул каникуллар вакытында бер кызны педофилдан саклап кала. Теге әдәм актыгы башта баланы тыя, аннары көчләү гамәлләре кылмакчы була. Тик Ратмир аңа комачау итә һәм өлкәннәрне чакыра. Малайның батырлыгы онытылмый, аны уку елы башында хукук сагында торучылар батырлык өчен медаль белән бүләкли. Афәрин, Ратмир. Хочу стать полицейским, защищать людей, там, слабых мальчиков, там, девочек, своих родителей, потому что это важная работа. Депутатлар кануннар гына чыгарып калмый, әле җырлый да белә. Улан-Удэ шәһәрендә алар рэп укыганнар. Эшсезлектән я булмаса җырчы булу өчен түгел, мәктәп укучылары хөрмәтенә. Уку елы башлану уңаеннан шундый бүләк ясыйлар. Монда тәрбия моментлары да юк түгел. Алар укучыларны спорт белән шөгыльләнергә, начар гадәтләрдән баш тартырга чакыра. Шулай ук шундый формада булган җавап та көтеп калалар. Димәк, депутатлар рэп батл игълан иткәннәр. Эстафету мы передаем. Видео ответы от школьников ждем. Честно, скорее, давай не ленись. Видео лучшее будет ждать приз. Бүгенге менә шулар, очрашырбыз. Безнең социаль челтәрләрдәге аккаунтларыбыз турында онытмагыз. Сездән комментарийлар көтеп калабыз. Керегез, тапшыруларыбызны карагыз. Яхшы бала тәрбиялим дисәң, аны бәхетле ит. Әлеге гыйбарәнең дөрестлегенә Англия язучысы Оскар Уайльд инанган. Һәм бу дөрестә, тормышның һәр минутын бәхетле мизгелләргә әйләндерегез. Киләсе очрашуларга кадәр.